Бибинис апа менә миңа хат яздылар. Ни өчен хатын-кызлар урамда башларына яулык бәйләп йөрергә тиеш дип әйтәләр. Бу ислам кануннары буенча гынамы? Үзегезнең фикерегез белән уртаклашсагыз иде. Бу башка жаулык беркәнү ислам канунына керми, исламның безнең бөтен ислам динебез адәмнәрне сәламәт җирү өчен. Сәламәт җирү өчен жаулык нәрсәгә бәйләнә? Жаулык хәзер менә иссе вакытта башны кыяш суга, суык вакытта чәч үзе магнитлы салкын була, башка бөтен микроблар, бөтен ниләр җыела. Я особенно менә безнең дин буенча күлмәктә, ботлар күренмәүдә, күкрәкләр жабылуда, һәммәсе дә дин буенча безгә сәламәтлек өчен. Әгәр дә күкрәк авызын чәч турында гына әйтәм, чәч магнитлы, без кечкенә вакытта жаулыклар булмаган вакытта да жаулык беркәнеп җирдек, яшен сукмасын, яшен вакытында жалан баш булсан яшен сугасы дип әниләр жаулык беркәтәләр ие. Хәзер менә чәч тузгытуны нәрсә әйтеп әйтәм, чәч тузгытып җырлыйлар, сәламәтлекләре бетә. Ир малайларны карасаң, жалан баш җырлыйлар, кышкынымы, салкынмы, иртәнге сәгатьтә шык җава. Ул җан шикелле дә түгел, ул бер пар булып кына тора. Шул парны чәч суыра үзенә как магнит. Шуңа күрә яшьләрнең күбесенең башы авырта. Нәрсәгә авырта? Чәч бөтен грязен җыя. Әүвәл чәч бертеге ашта чыкса, ничә чыкса, ашында шамаганнар. Чәчтә агу күп диләр. Чәчтә шир күп диләр. Чәчтә бөтен нәрсә. Әгәр дә инде кеше җаулык беркәнеп, матур гына җаулыклар күп хәзер башы сәламәт кирәк. Матурлык кирәкмәс, чәч тузгыту кирәкмәс, сәламәтлек кирәкмәс. Менә шунысын гына минем дә беләсем килә, бу минем сорау инде. Сәламәт кеше менә әлхәмдулилла шөкер 77 яшендә мин җаулыкны төшергәнем юк. Шушы җаулык башым саклый, башым авырта дип, тегеләй булай итеп зарланып җиргәнем юк. Чөнки безнең дин буенча, мин урыс динен белмим, башка диннәрне белмим, безнең дин буенча ислам дине бар бөтен нәрсә шәригать буенча җирсән сәламәтлеген көчле була. Нәрсә күкрәкне әчеп җиргә, күкрәкне әчеп җирдемме, кояшмы, җилме, иң беренче суык шунда китереп бәрә. Ике күкрәк арасы тирле, тирләгән җир тизрәк туңа. Әни кеше бала имезә икән, баланың сөте суына, бизләр эшләмәс була. Хәзер күп кенә хатыннарның күкрәк авырулары бик күп. Нәрсә күп? Кояшта облушать итәләр, кояшта кызыналар, бизләргә кояш бик ярамый. Гарәбстанда нәрсәгә теренеп җырлыйлар. Теренеп җырлыйлар сәламәтлек өчен, ул мода өчен түгел. Башынга кимәсә, башын кояш сугып үтерә. Тәнен әчеп җирсә, тәне пешеп үлә. Шуңа күрә үземне тереп, нәрсәгә шалма кия ирләр. Шалма кияләр башка эссе сукмас өчен. Һәммәсе дә безнең динебез өчен, сәламәтлек өчен. Сәламәтлек матурлыгы кирәк. Чәч тузгытып, чәчләрне быздырып, чәчләрне буяп, менә шул буяулардан химия китә, шул буяулардан күзнең зренияләре бетә, буяу химияләрдән ул вакытлыча гына ул матурлар. Ул матурлыклар вакытча, яшь вакытта берничә мишедә бик матур буласың. Җаулык беркемгә карап, йөзең нурлы булса, сәламәт буласың, йөзең алсуланып тора. Башың инде җалан баш икән, йөзең агарып, иреннәрең күгәреп тора. Туңа, башың туңа. Сәламәтлеген юк. Нәрсәгә ботларыбызны әйтеп карыйм инде. Безнең ботларыбыз бер кешегә дә кирәкми, аяк ботлары. Матур гына күлмәк, җил бер җирсә, ул бик каты сәламәт була. Чөнки ботларга хәзер яшьләр утыра, әйтәм, хәзер генә трамвайга утыра икән, җалан балтыр, теге боты күренеп тора, җабышып кала сиденияга, җабышып кала, анда кемдер утыргандыр, бәлкем тире авырулы кеше, бәлкем авыру кеше, шул урынга тагы җалан балтырлы кеше утыра, менә авыру каян килә, инфекцияләр каян җыела, һәммәсе дә адәм баласы үзе җыя. Әгәр дә шунда күлмәк булса, ботны капланган булса, боттан да ширкерми, боттан да, күктән дә ширкерми, чөнки грязь җыймыйсың. Күлмәкне һаман җуарга була, тәннекен сайын җуып булмый бит. Шуңа күрә күлмәктәге бөтен авыруларны, бөтен җирләрне
жуасың, алыштырасың. Һәм безнең башка кегәү ярар. Менә әвәлгәдән безнең әниләр инде нәрсә дип әйтте? Шәшегезне утырып тарагыз, кыймагыз, шәшне шәшмәгез, бәхетегез шәшелә, шәшегезне җыеп җирегез, үзегезне бәхетле буласыгыз килсә, һәммә нәрсә безнең динебез, шәригать, Аллаһ Тәгалә законы дигән сүз. Сөннәтебез нәрсә? Сөннәтебез Рәсүлебезнең тәртибе дигән сүз. Һәммәсе үзебез өчен. Сәламәт булам дисәм, тынычлык белән үзен шәригатьчә матур итеп җирсәм, күп бит хәзер матур җанлыклар, күп бит хәзер Аллаһ шөкер киемнәр, иек та җуые, күлмәк тә җуые. Бәрі шуны кыскайтып кимәдек бит. Шуңа күрә сәламәт җырыйбыз.